10 лет тому назад 15-летний мальчик Муса Гареев ушел из села Таш-Чишма в Уфу учиться. Высоко подняла безвестного башкирского мальчика советская родина, и сегодня село Таш-Чишма встречает не деревенского пастушонка Мусу, а депутата Верховного Совета СССР, прославленного командира штурмовой эскадрильи, дважды Героя Советского Союза, гвардии майора Мусу Гайсановича Гареева. Муса Батыр. Без шулай дип горурлык менән әйтергә хаклыбыз. Күпме башкорт улдарын Батыр исеме менән телгә алабыз. Урал Батырдан башлап, хәтта әкият геройдарының байтагыла безнең күз алдында Батыр булып баса. Шәхестәребезгә килгәндә Салават, Киния, Алдар, Кахым Түрә, Александр Матросов, Миңлегали Гобайдуллин бармактар да йетмәс. Шулар рәтендә бит ул безнең Муса Гареевтә. Башкортстанда 2 тапкыр Советтар Союзы герое исеменә лаек булган бердән-бер шәхес. Халкыбызның каһарман улы Муса Гареев 1922 елның 9 июлендә Илекшиде авылында крестьян гаиләһендә дөньяга килә. Бишкурай мәктәбен тамамлагач, укуын Өфе тимер юл техникумында дәвам итә. Шул осырда авиация менән кызыксына башлай. Аэроклубка йөри. Үзенең осоусы булу хыялын тормышка ашыру максатында Энгельс калаһындагы хәрби осоусылар мәктәбенә юллана. Ләкин уны тамамларга насип булмай. 1942 елның көзендә ватанды хакларга Сталинград фронтына яуга китә. Хугыш елдарында бөтәһе 250 хәрби осыш яһай. Әйтүе генә анхат. Ә бит һәрбер яңа осыш уның өчен һуңгы булырга мөмкин. Ләкин уныһын уйлап тору юк. Төзелешеп килгән мессардарды тармар итәргә кирәк. Сталинград, Донбасс, Кырым, Белоруссия, Литва, Польша, Пруссия күгендә батырдарса алышавыл дошман менән. Яу юлын ябай осоусы булып башлаган егет еңүдә майор, полк штурманы булып каршылай. Күкрәген бихисап орден һәм медалдар, Советтар Союзы героеның 2 алтын йондыды бидәй. Даны тотыш илгә таралган якташыбыз 1945 елның 24 июнендә Мәскәүдә үткән еңү парадында катнаша. Хугышта Муса Гареев үзенең мөхәббәтен Галина исемле хылыу кызы сората. Галина Александровна Муса Гайса улы менән бергә бәхетле гомер кисерәләр. 2 ул тәрбияләп үстерәләр. Хугыш тамамлангач та Муса 20 ел буена күктән аерылмый. Фрунзе исемдәге хәрби академияны, унан һуң Генштаб академияһын тамамлай. 12 ел буена Досаафтың Башкортстан бүлексәһен етәкләй. Бернисә кабат Башкорт автономиялы Совет Социалистик Республикаһының югары совет депутаты булып һайлана. Гомеренең һуңгы көндәренә тиклем Муса Гареев изге күңелле, ябай, ярдәмсыл кеше булып кала. Кем генә мөрәҗәгать итмәһен, бөтәһенә лә ярдәм итәргә тырыша. 66 яшендә ул каты авырудан һуң мәңгелеккә күзләрен йома. Әмма уның каһарманлыгы, тормыш юлы якташлары күңелендә якты маяк булып яшәй. Илебездә тынычлык булһын өчен янен, тәнен аямай көрәшкән батырыбызның исемен мәңгеләштерү максатында Туган районында бик күп эш башкарыла. Туган колхозы, район үҙәгендәге урам, кинотеатр, укыган мәктәбе уның исемен йөртә. Ә Муса Гареев музейында үткән батырлык дәресләрендә яшь буын героебыз үрнәгендә тәрбия ала. Исеме кайда гына мәңгеләштерелһә лә урынлы. Иң мөһиме, Муса Гайса улы Гареев мәңгегә халык хәтерендә.